İsen misiniz? Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Tatarlar gazetesinin fevral ayı 2. sonu çıktı. Onda gadettegiçe Tatar milleti nişik yaşay. Kiyim ko'ngil kuzgisi qorag'iz. Samarada Yulduz degan kollektiv Qozon sahnasida chiqish yasay. Federal Sabantoy 23 yılda Kemerova өлkәсендә узачак, беләсезме? Latviya халкын Tatarstan тарихы белән таныштырырга телибез. Нива ярларындагы татарлар Әнгамат Набаев иҗатына һәм гомер юлына бер караш. Илче Гөлтән İstanbul'da яшәүче милләттәшебез Гөлтән Ураллы турында. Әнием кочагы кояштан җылырак, әниемнең ышанычын акласак иде. Әсәкәйдә Орынбурның ак хисләр бәйгесе. Матурлык турында сөйлибез, милләт турында әйткәндә. Дөньяда гел генә матур хәлләр, ямлы һава торышы түгел. Ләкин милләт, матурлык өстенә зәхмәт булып килүче кешеләр бар. Менә таҗлы вирус, карантин, илләр арасында мөнәсәбәтләр үзгәрә, сату алу, җитештерү туктый, финанс кризисы дер селкетә башлады. Һәм ауруларның бер-берсеннән шикләнүе, ябылып ятуы, дәвалану, бөтен дөнья бирешә башлады шушы яман күренешкә. Нишләргә? Һәм бу шартларда милләтләр ничек яши? Мөстәкыйль газета, безнең газет адекват рәвештә, ягъни ул әлеге хәлне дөрес итеп яктырта һәм куркып калмаган. Таҗыбыз бар, вирусы юкмы дип атала Илфат Фәйзрахмановның мәкаләсе. Ул хәзерге заманда ничек дәваланырга икәнлеге турында әйтә. Бер еллык ул грипптан бик интеккән һәм табибларны чакырып караган. Алай тиз генә килә алмагач, алар ул түләүле медицинага мөрәҗәгать иткән һәм алар йөгерешеп килеп, табиблар 2-3 көн эчендә Илфат Фәйзрахмановны аякка бастырганнар. Әлбәттә, моның өчен аңа 9000 түләргә туры килгән. Аның фикеренчә, медицинаның хәле шәптән түгел. Дөньяда да катлаулы проблемалар. Тагын төрек помидорларын трактор белән таптатырбыз микән? Башка илләр белән ничек бәхәсләшәбез? Артистлар мал бүлешә дигән сораулар куя ул. Ул булай дип яза. Вирус ул кызык түгел. Ләкин шул вирус аркасында бөтен дөнья кризиска кирип бара. Нефт бәясе төшә. Дөнья кризисы күсәге кемгә төшә? Русиягә иң юан башы белән тундыра. Әле санкцияләрдән көчкә сугылыш алабыз. Бәйсез экспертлар матур киләчәк вәгъдә итми. Рубль кыйммәтен югалта башлады инде. Аның каравы шәбәйтелгән конституция дип әйтә үзенең холкы буенча безнең газет. Игътибар иттегезме? Безнең газетның редакторы Илфат Фәйзрахманов 4 мартта чыга торган газеттә, ягъни ул 3-4 көн алда, март башында ук финанс кризисы барлыгын, тиздән нефт бәясенең төшеп китәчәген каяндыр алдан белгән, яки татар журналисты Әүлия кебек алдан прогноз биргән шушы хәлгә һәм 6 мартта ОПЕК илләре очрашып, нефт бәяләре турында бәхәсләшеп, уртак телгә килә алмаганнан соң, биржаларда доллар сикерә, рубль ава, нефт бәяләре кими башлады. Һәм кризис инде бөтен илләргә дә таралды дияргә була. Башта ул медицина кризисы, шундый ауру, аннан соң бөтен икътисадлар, бөтен дәүләтләр һәм аларның мөнәсәбәтләре өзелә башлады. Менә нинди сынауны җиңәргә тиеш безнең җәмгыятебез һәм безнең милләтебез шул исәптән. Ләкин нишлисең? Барыбер яшәргә кирәк. Безнең газетның шушы уксанында БТУ вәкиле Илгизар Акъегет бер мәкалә язып китергән. Татарстан Республикасының 100 еллыгына Ясин укырга җыенмагыз әле дип әйтә. Ягъни Татарстанның 100 еллыгы турында борчылып һәм шушы вакыйгага багышланган чара турында яза татар кешесе, татар сиялысы. Мәңгелек кыйммәтләр арасында хатын-кызның гүзәллеге, аның тырышлыгы, фидакарлыгы, безнең милләттәш ханымнарның батырлыклары турында әйтергә форсат туды. 8 март көннәрендә татар матбугаты бу турыда бик шәпләп язды. Менә 5 бала анасы Рәдифә Нугманова. Ул үзенең тормыш иптәше Илнур белән яшь кенә килеш 5 бала табып үстерә. Аларның рәсемнәре ватаным Татарстанда китергән.
irkeleniрлек, таянырлык кешең булсын дигән теләк белдерә. Дөньядагы сугышлар, талашлар бар, кризислар бар, ләкин таянырлык кеше булу Рәдифә ханымны шатландыра, ona kanat bire. Evet bu televizyonda eşlegen gadi bir Tatar xatını, elbette televizyonda eşlegen jerinden bir artılı 5 bala tapkan hem menen indi mattur etip alar üsüp kileler. Menen nerse turunda uylarga mümkün. Hazırgi düşüngülükülükке birletirgan zamanda. Ol gına da tügüleli. Tatar xatın kızları feministler hareketinde qatnaşama. Bu turda zamanında mercaniler, ishaqiler aytkenler xatınlarına uyatırga gerek. Olarga hukuk berge gerek degenler. Hem şundan da en zatlı xatın kızlarımız özlük hukuklarını yoklap ko'tarilganlar, özlerini kahraman etip ko'rsatganlar. Muxlisa bu buylar, Volskilar hem başkalar. Mana şu makalada Tatarstan feministleri turunda yangadan aytaylar. Biz irikli kurbanlar deb aytaylar. Yani feminizm tağı da kübrak gerek eken deb. Şu fikrini kuvvetlep jurnalist Raşit Ahmetov, Zvezda Povolji'nin baş muharriri, Tatar xatın kızları için feministler inkubatorga buldurga gerek deb ündi. Mana şunday xavfli zamanda, karantinler, şirler illerini şak katırgan zamanda, indi hatta hajga baru to'xtalgan zamanda, zor sammitlar, çempionatlar kechiktirilgan zamanda baribir yaşarga, to'g'ri hem yaşı, hem tüp qimmatlar, tüp tayanışlar bulup, şuluk muhabbet, şuluk xatın kızlar, şuluk hizmet hem oile bilen millet. Mana şul turda engame Landish Abudarov bilen işlengen. Ol jurnalist, yazıcı, fen bilen şug'ullana hem Landish hanım Ufaga barıp işlep qaytkandan soň yangadan Tatarstan'a qaytıp, mene degen etip uңuşlarga erişe, ağırlıklarga birişmi. Vatanım Tatarstan gazetesinde bu yuansanda mana şunday xatın kızlarga ihtibar berilä hem bu tabii. Bu tema elbette Şehri Kozan'da da var. Çünkü 8 Mart bitindi, yaz başı. Nişka billi, nişka jilli dip aytılä. Güzel hanım özünün turmuş iptaşı bilen 4000 tülpan üstürgen. Yani yaşarga maddi yaqını nıgıtırga şarasın tabalar, yaxşı gayleler. Şehri Kozan'da bek hikmetli bir şelkim var. Onda hazırga modadan kalışmayışa Zavetnaya nevesty, kızıgırlık keleşler turunda sililer. Nindi top 10 keleş barsın Tatar halkında hem Tatarstan baş kalasında. Elbette Alina Zahidova Kozan'da yaşamıyor, lakin ol top 10'lıkka kırtılgan. Vatanım Tatarstan gazetesinin hazırga baş muharriri, Şehri Kozan gazetesinin hem Sembika jurnalının ilki baş muharriri Gülnara Sabirova ko'rsatilgan. Top demek, siberlikte de, bulduğulukta da ayırılıp turayındı. Talya Minnullina investisiyalar agentligi yetakchisi, Tatarstan hukumati a'zasi, Gülnara Gatina Jalil ismindagi Davlat opera hem balet akademiya teatrında ishli. Liliya G'alimova, Tatarstan prezidentining so'zchisi, ma'lumot yo'nalishlarini belgilovchi, hozirgi bek kuchli, ta'sirli xonim deb aytaylar. Laysan Fayzullina, ul Almatda tug'an Kamal teatrında ishli. Ilusa Xojina shulay o'q jurchi, Dina Garayeva, Bars Media kompaniyasining hozirgi general direktori. Kichkina yoshgina jurchi malikaga hozir 35 yosh to'lib ketgan ekan. Ul hamon da shibar hem elida kuyovda tug'il ekan. Hem Rimma Minnullina, lakin Zagis yetakchisi Rimma Minnullinaga hozirga ali loyiqli parta bo'lmagan. Hem oxirida shuni aytasi qola. Bunday zotli xonimlarga hem tutaşlarga loyiq bo'lirlik, zotli erlar, quvvatli yigitlar qo'yan tabasa. Medeni Cumhur gazetesinin bu sanında da maturluk, millet tarixi, yıldızlar turunda matur etip yazıla. Moğlu tavışı bilen minglegen konularını yağlagan Zirçi Vafira Gizatullina unutulmasın için. Onun kızı Kamila Bark için kuyatik, ana işitişler bar mikan deyip atala 8. bitte basılgan makalada. Elbette bizden milletteşlerimiz konulı tamaşalar içinde yaşap, indidir xiyallarga berilip güne gımır ötkermi. Hazırgi real turmuş, siyaset turunda da bilye ol. Soңғы vaqtda elbette konstitutsiyaga Tatar milletinin menfaatlarini kirir. Milli özünçelikler saklanır mı? Bu turdan indi de bulsa garantiya turunda söz aytilami? Mikhail Petrovski takdimi boyunca Rossiyadagi türlü milletlerinin medeniyetleri, tillerini saklanırga tiyiş garantiyalana degan jumla kirdi. Hem şuluk vaqtda onda
дәүләт кырыла торган милләт дигән рус милләте турында да фикер бар. Әлеге тема турында матбугатта татар телендә дә, рус телендә дә әйтелә. Чөнки татар милләте Алтын Орда империясында яшәгән халык, әлбәттә дәүләт төзүдә катнашкан. Бу турыда кайчан да булса дөнья халыклары, сәясәтчеләре белерме, юкмы, матбугаттан күзәтеп торырбыз киләчәктә. Хәзергә сау булыгыз.